Аллаһ Тәгалә Коръәндә күп урыннарда адәм баласын фикер йөртүче фикер йөртергә сәләтле һәм тиешле икәнен аңлата һәм фикер йөртүчеләрне мактый. Аллаһ Тәгалә мөэминнәр турында әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا Алар мөэминнәр Аллаһ Тәгаләне искә алалар. Басып торган, утырып торган һәм яннарына яткан хәлләрендә. Һәм Аллаһның күкләрне һәм җирне яратылуында, яратуында фикер йөртәләр һәм әйтәләр, Раб, ей Раббыбыз, син боларны юкка гына бар итмәдең дип әйтәләр. Ягъни шушы дөньяга карап гыйбрәт алалар, Аллаһ Тәгаләнең Халик дигән сыйфатын таныйлар. Һәм Аллаһ Тәгаләнең боларны юкка гына бар итмәгәнен аңлыйлар һәм Аллаһ Тәгаләгә буйсынуны арттыралар. Ибн Габбас радиаллаһу анһу китерелә хадис, ул әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә: "Инна кауман ятафаккаруна филлаһи азза ва джалла". أن قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تتفك لا تف لا تتفكروا في خلق الله ولا تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الله فإنكم لا تقدروا قدره Пәйгамбәребез саллаллаху җавап Ибн Аббас әйтә, бер кавым дие, шундый кешеләр бар дие. Алар Аллаһ Тәгалә турында фикер йөртәләр. Аллаһ Тәгалә ни ди микән дип фикер йөртәләр дие. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи ва җавап итеп әйтә, Аллаһ хакында Аллаһ турында фикер йөртмәгез, Аллаһның мәхлуклары турында фикер йөртегез. Чөнки сез Аллаһның э, нинди икәнлеген белә алмассыз. Әл-Хасан әйтте, бер сәгать фикер йөртү, Аллаһның мәхлукларында бер сәгать фикер йөртеп гыйбрәтләнү ул э, төне буе нәфил намаз укып чыгудан хәерлерәк диде. Ибн Ибн Абу Сауд Аль-Худридан китерелә. Ибн Сагид Аль-Худридан китерелә. Аллаһ илчесе саллаллаху алейһи әйтте: "А'ту аюнакум хаззаха минал ибада". Күзләрегезгә гыйбадәттән бер өлешен чыгарыгыз диде. Алар сорадылар, эй Аллаһ илчесе, "Ва хаззу минал гыйбада?" Ва хаззуха минал гыйбада? Аның өлеше нинди гыйбадәттә? Ул әйтте, "Ан-назару фил мусхафи ва тафаккуру фихи вал и'тибару инда аҗайбихи." Мусхафны уку, ягъни Коръән китабын уку, андагы мәгълүматлар турында фикер йөртү һәм гаҗәеп нәрсәләрдән гыйбрәтләнү. Гомәр ибн Абдул-Азиз әйтте, Аллаһның нигъмәтләрендә фикерләү гыйбадәтләрнең фазыйләтләреннән берсе булып санала. Хатим әйтте, гыйбрәттән гыйлем арта, зикердән ярату арта, ә фикерләүдән курку арта диде. Ибн Аббас радиаллаһу анһу әйтте, яхшылыкны фикерләү аны эшләүгә чакыра, начарлыктан түбә, тәүбә итү аны ташлауга чакыра. Шулай итеп, фикер йөртү һәр кешегә нәрсәдә тиешле соң ул? Беренчедән, үзе турында. Үзе турында нәрсә өчен ул бар ителгән, нинди ул булырга тиеш, Аллаһ Тәгалә аны нинди итеп күрергә тели һәм нинди сыйфатлар аңа булдырырга тиешле икәне турында фикер йөртергә тиеш. Кеше үзен һәм башка мәхлукларны чагыштырып, үзендәге акыл, фикерне күреп, Танып, шушыны юкка гына бирелмәгәнен аңларга тиеш һәм фикер йөртеп, акылын үстерергә һәм бу фикер йөртеп акылын үстерү аны Аллаһ Тәгаләгә тагын да күбрәк итагать итүгә этәрергә тиеш. Без Аллаһ турында фикер йөртергә тиеш түгел. Ә Аллаһның махлуклары турында фикер йөртергә тиеш. Аллаһның махлуклары турында уйлау ул Аллаһның кодрәтен, гыйлемен, хикмәтен һәм башка өстен, аның бөтен өстен сыйфатларын без шуннан күрәбез. Аллаһны бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел, бөтен нәрсәдән өстен һәм бөтен нәрсәне белүче, күрүче икәнлеген беләбез. Ә Аллаһ телендә Аллаһ Тәгалә турында фикер йөртсәк, без адашабыз, чөнки Аллаһ Тәгаләне без таный алмыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә бездән яшергән әйберләр турында да без фикер йөртергә тиеш түгел. Мәсәлән, фәрештәләр, җиннәр, кыямәт көне без аларны фәкать Аллаһ Тәгалә Коръәндә мәгълүмат иткәнчә генә белә алабыз. Шуның өчен без Коръән аятларына күз салырга тиеш һәм Аллаһ Тәгалә нәрсәләр турында фикер йөртергә куша икәнлеген аңларга тиешбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна фи халкис самавати вал арди ва ихтилафил ләйли ван нахари ла аятин ли улил албаб." Дөреслектә Аллаһның күкләрне һәм җирнең яратуында, төннең һәм көннең алышуында акыл ияләре өчен акыл йөртеп, фикер йөртеп, гыйбрәт алучы затлар өчен Аллаһның бар итүче икәненә дәлилләр бар диде. Аятлар бар. Аят ул билге, дәлил дигән сүз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алам якун нутфатан мин манийи юмна, сумма кана алакатан фахалака фасавва." Әллә ул кеше бер атылучы бер сыекча гына булмадымы? Аннан соң Аллаһ Тәгалә аны бер оешкан кан кисәгенә әйләндерде. Аннан соң аны бар итте һәм тигезләп бирде. Аны сәламәт агзалы, тигез агзалы, озын буйлы итеп бар итте. Шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Авалам ярал инсану анна халакнаху мин нутфатин фа иза хуа хасимун мубин." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әллә ул кеше күрмиме, без аны бер кечкенә тамчыдан бар иттек. Ә ул безнең белән сүз көрәштерә, кем мине мине кыямәт көнендә бар итергә мөмкин дип сүз көрәштерә безнең белән." Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә бар итә кешене һәм аны үтергәннән соң кире терелтә һәм шушы дөньяда нәрсә эшләгәне турында тиешлесен алсын өчен аны киредән тергезә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллази җа'аля лакумул арда фираша." Ул Аллаһ Тәгалә сезгә җирне түшә итеп җәеп бирде. Җир ул бөтен җирдә таулы түгел. Аның йомшак җирләре күп. Әгәр ул бөтен җир таулы булса, ул вакытта кеше анда яшәй алмас иде. Аллаһ Тәгалә кешеләргә әзерләп бирде шушы җирне кеше яшәргә яраклы рәвештә. Ва арсална рияха лавакиха. Һәм без җилләрне, болытларны илтүче итеп җибәрәбез, диде Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә болытларны җибәрә, ул болытлардан яңгыр суы ява һәм шулардан үсемлекләр үсә. Болар барысы да безгә гыйбрәт булып тора. Шулай итеп без Аллаһ Тәгаләнең махлуклары турында уйлыйбыз һәм гыйбрәтләнәбез. Шуның белән Аллаһның Аллаһ Тәгаләгә ышануыбыз безнең арта, ныгая, көчи, э, көчәя, ныгый. Әлбәттә, Алладан гыйбрәт алу һәм Аллаһ Тәгалә белән бәйле рәвештә фикер йөртергә тиешле алар турында. Чөнки кеше Күп кеше шушы мәгълүматларны өйрәнә. Мәктәптә дә, институтта да физика, химия, биологияләрне, географияләрне өйрәнәбез бит инде. Ләкин гыйбрәт алу һәм болар Аллаһның мәхлуклары икәнен турында искә төшерү. Менә шушыларны барсы да эшләми. Кемнедер шушы мәгълүматлар атеист итә, атеистик юлга илтә. Ә кемгәдер ул һидаят юлы булып тора. Без шушы Аллаһ Тәгалә безнең һидаяткә салуыбызга шөкер итәргә тиешбез. Ә шөкер итү ул шушы гыйбадәт гыйбадәтләрнең берсе булып тора фикер йөртү. Шушы шөкер итү гыйбадәтләренең берсе фикер йөртү булып тора. Һәм гыйбрәт алу. Шушылардан гыйбрәт алып без Аллаһ Тәгаләгә буйсынуыбызны арттырабыз. Яхшы сыйфатлар үзебездә булдырырга тырышабыз һәм үзебезне Кыямәт көненә әзерлибез. Кыямәт көне булачагына безнең арту ышануыбыз.